Метреолы кызы Гөлназ Минхажева һәр иртә үзенең яраткан эшенә ашыга. Һәр вакыт тыйнак кына, сабыр гына елмаючы бу ханым Мөслим районының картлар һәм инвалидлар йортында хезмәт куя. Бүгенге көндә Мөслим картлар һәм инвалидлар йортында эшләүче 29 хезмәткәрнең 26-сы хатын-кызлар. Алар һәрберсе үзенең эшенә бирелеп, намус белән социаль хезмәт күрсәтәләр. Әлбәттә, безнең өлкәдә мехрибанлы, шәфкатьле, өлкәннәргә зур ихтирам белән карап эшләүче хезмәткәрләребез эшлиләр. 20 елдан артык хезмәт куючы Гөлназ Минхажева хакында җитәкчесе бары мактау һәм олылау сүзләре генә җиткерде. Гөлназыбызның яхшы сыйфатлары бихисап. Ул кешелекле, мехрибанлы, өлкәннәребезгә бик зур хөрмәт белән карый. Гөлназ беренче тапкыр картлар һәм инвалидлар йортына 1998 елда эшкә килә һәм шул көннән бирле 20 елдан артык шушы йортта хезмәт куя. Декрет ялыннан соң инде иң беренче шушында килдем эшкә. Аннан соң инде байтак ел үтте инде, 20 елдан артык эшлим инде, хезмәт күрсәтәм. Беренче булып инде мин прачкага килдем инде, кыржуучы булып эшләдем. Ул вакытта белән хәзерге вакытта аерма бик күп. Хәзер менә ремонтлар, ниләр булды инде. Ул бүген өлкәннәргә хезмәт күрсәтүче булып эшли. Көн дәвамында аңа интернатта тәрбияләнүче һәр өлкәннең вакытында туклануын, ял итүен, тиешле медицина ярдәме алуын, чиста киенүен тәэмин итү бурычы йөкләнгән. Йөри алмаучы һәм урында гына ятучы авыруларны тукландыру, эс-башларын алыштыру, мунчага алып бару һәм башка тагын бик күп төрле хезмәтләрне күрсәтүне дә шушы ханым башкара. Өлкәннәр белән эшләү шуннан да бик авыр. Аларны үзеңнең семья кешеләре итеп карарга кирәк. Үзеңнең әти-әниң кебек җылы сүз белән, тәмле сүз белән инде, ачык йөз белән сабырлык кирәк инде. Бүген үз әти-әнисен тәрбияләүне авырыксынып, шушы йортларга китереп куючы балаларны ишетеп, газета бетләренә укып торабыз. Мөслим картлар һәм инвалидлар интернат йортында да бар андый язмышлы өлкәннәр. Һәм шушы өлкәннәрне үз гаиләсе итеп кабул иткән Гөлназга сокланмый мөмкин түгел. Алай башка җиргә китү теләге юк инде, монда ияләштем инде мин. Үземнең коллектив кызларым әйбәт, җитәкчем әйбәт инде Гөлнар Гарифовна. Һәр вакыт ярдәм итеп торалар. Шушындагы әби-бабайларга да ияләштем инде мин. Үземнең семьям кебек барсы да килеп эшләүгә рәхәт. Гөлназ белән без бик күп еллар бергә хезмәт итәбез. Ул эшчән, тырыш һәм бик сабыр кеше. Бергә эшләү дәверендә менә шундый дус-тәнә мөнәсәбәттә эшлибез. Мөслимдә менә шундый киң күңелле, гади һәм уңган ханым яши. Һәр көнен район картлар һәм инвалидлар йортында тәрбияләнүче өлкәннәрне хөрмәтләүгә, аларга игътибар күрсәтүгә багышлаган Гөлназ Минхажева үзе дә хөрмәтләүгә һәм мактауга лаек хатын-кыз. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.